Ильяс, менә тагын шундый сорау, бер туктаусыз ничә сәгать уйный аласың? Шундый эксперимент ясаганың бармы? Смотря сколько платит деген сыман. Ага. Сағат ярым уйнаган булды берсендә. Буның авырлыгы, минемчә, физик авырлык белән бер никадәр дә бәйле түгел. Эшки халәтең белән бәйле әйбер булырга мөмкин. Шуңа күрә шул 1-2 сәгатьтер инде. Бер туктаусыз дип паузалар белән ниләр белән 3-4-5 сәгатьтә уйнап утырып була. Ильяс, әйтик, мәсәлән, ниндидер чарага барганда, ниндидер мәҗлескә барганда, баяныңны онытып калдырганың булдымы? Бу, кстати, иң курыккан әйберләрнең берсе. Вакыт машинага барасың да, бошка суга мин баянны алдыммы соң дигән. Рискка гына артка борылып карыйсың, баян шунда. Но ул очракка минем барыбер теге страховка бар үзем өчен. Өйдә бер баян, машинада бер баян, театрда, если что кирәк булса, бер баян ята. Шуңа күрә вдруг рискка гына баян кирәк була икән, тап була. Безнең милли сәхнәбездә тагын бер Шәрипов дигән фамилиялы баянчы бар, шулай бит Татарстанның атказанган артисты Булат Шәрипов. Булат, сәлам. Сезне бу тагын очракларының булганы бармы? Бик күп. Үземнән чыгып әйтәм инде теге бик еш кына сәхнәдә Булат Шәрипов дип чыгарганнар бар. Аны Илеш Шәрипов дип чыгарганнар бар микансын белмим. Булат, карасаң язып җибәр, пожалуйста. Көтеп Әле калабыз. безне бик еш кына теге абыйлы энеле дип тә утыйлар. Алай түгел, без почти якташлар, мин Купмардан, ул Саба районы Мишән авылыннан. Бик хөрмәт итәм. Миңа теге якын итеп абый дип эндәшәм инде. Эстрадада иң рәхәт эшләве кем белән? Баянчылар арасыннан Булат Шәриповны әлбәттә әйтеп китә алам, Айнур Муратов, Илфат абый шаяк. Җырчылардан? Җырлый белгәне белән бөтенесе белән дә рәхәт. Ильяс, без сиңа киләчәктә дә зурдан-зур уңышлар телибез, иҗат юлың якты булсын. Һәм инде безне караучы Татар News язылучыларына күп сәлам юллыйбыз.